Рамазан айы инде ул безгә кечкенәдән билгеле ай. Без аны әти-әниләребездән күреп үстек. Ләкин инде хәзер менә зур үскәч, үз акылыбыз белән килеп, ураза айларын тотып, үзебезгә шушы Аллаһ Тәгаләнең савабын эшләмәкче булабыз инде. Беренче көннәрне әзрәк кыен була, башлар да авыртып китә. Әзрәк йокылар да килә инде ул беренче вакытта ураза аен тотканда. Ләкин инде син үзеңнең ниятеңне белеп, шушы ураза аена кереп, инде синең гаиләңнән, синең әти-әнинеңнән, иреңнән, балаларыңнан шушындай алар терәк булып, шушы бергәләп, җәмәгать булып ураза аена кергәндә, ул күпкә җиңелрәк, рәхәтрәк тотыла. Һәм инде син аның барлык рәхәтен тоя башлыйсың шушы ураза аеның һәм аның савабын инде шундый ялварып көтәсең, сорыйсың Аллаһ Тәгаләдән. Шуңа күрә ураза ае инде ул башта ничектер авыр әйбер кебек тоелса да, вакыт үтү белән инде шундый урысча әйткәндә теге сладость веры инде ул безгә шундый Аллаһ Тәгаләнең бер рәхмәте булып тоела инде. Шуңа күрә курыкмаска кирәк. Әкрен-әкрен сезнең иң беренче чиратта ул ниятегез Аллаһ Тәгаләгә якынаю теләгегез. Шуңа күрә сез инде шундый ният белән әкрен-әкрен Аллаһ Тәгаләгә таба адымнарыгызны ясый башласагыз, әкренләп кечкенә генә эшләрегез белән дә сез инде ирешерсез бу максатыгызга һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен, аның савабын алырсыз дип өметләнәм. Инде барыбыз да шушыңа омтылабыз. Һәм Аллаһ Тәгалә безне рәхмәтләреннән ташламасын, барыбызга да сабырлык, җиңеллек бирсә иде Рамазан айларында һәм барлык дугаларыбызны, тоткан уразаларыбызны кабул итсен иде.